Тукай шигыре барат. Шиктереп барат, Казанга туп-туры киттем карап. Жаптыракларны күчер, суккалап та тарткалап. Кишиде шатлык белән нурлар чәчеп, ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тик әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күзеленгән һәм тәмам баскан йокы. Bir zaman açsam күзем, bir türlü yap-ят кыр күрәм. Ah, bu нинди аерылу, гомеремдә bir тапкыр күрәм. Сау бул инде, хош, бәхил бул, минем торган җирем. Мин болай, шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Хош, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ah, таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эш пуша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез уйда мин. Ал гөнаһым шомлыгы, бу күчере бик тын тагын. Җырламыйдыр бер матурның, балдагын я калфагын. Бер нәрсә, әллә нәрсә мин кеби, бер нәрсә кем, балда бар, тик юк туганнар. Мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа, Тумиңгали, бик мулла кем, бик Мөхәммәд, бик Тимер, берсен дә белмим, әллә кем. Сездән арлык туганнар, җайсыз уңайсыз тору. Бу туры әйтергә мөмкиндер, кояш айсыз тору. Шундый уйлар берлә таштай катты китте башларым. Чишмә төсле, ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Bir тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тыр шәкер, җитте Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш билашты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә шап күчер Казанга, атларың күп, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар, түрләре, почмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Монда хикмәт, мәгърифәт, һәм монда гыйрфан, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур. Габдулла Тукай шигыре кызыклы шәкерт. Әйдә апай өйдәнсин, орта ялың берлә тор. Алма, туп-туры тор. Төз утыр, яхшы утыр. Ник газаплыйсың болай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга 2 ай булыр, я 3 кенә. Юк, кирәк мин өйрәнмим, минем уйныйсым килә. Шул буыннарда ятасым, шунда уйныйсым килә. Ах, юләр май, турыш яшьләй. Зурайга җайсыз ул. Картаеп бу каткаш буыннар эшләре уңайсыз ул. Тукай шигыре туган авыл. Тау башына салынган бер безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен белән. Шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлемсез Мөхәммәдне. Ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сүргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кайда ташлар бу тәкъдирем. Кайда барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.